Бу атнада 19 августта Балык бистәсендәге үзәк мәйданда 1-нче республика бистә шәле хатын-кыз һөнәрчелеге фестивале уза. Бәйрәмнең программасы күп кенә кызыклы тематик чараларны күздә тота. Оста куллар ярминкәсе, иң креатив шәл, шәлне иң тиз бәйләүче бәйгеләре әнә шундыйлардан. Фестивальдә шулай ук мастер-класслар, презентацияләр дә уза. Фотозона, музей зонасы, балачак уен мәйданчыгы эшләячәк. Булар хакында Балык бистәсе муниципаль районы башкарма комитеты мәдәният бүлеге җитәкчесе Лилия Кәримуллина сөйләде. Сүзне Ания Гыйбадуллинага бирәм. Лилия, хәерле иртәләр. Хәерле иртә, Ания. Быел менә милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы бит инде. Шул уңайдан фестивальләр, бәйгеләр бик күп үткәрелә республикабызда. Халык кәсепләренә дә игътибар артты. Менә шушы булачак фестиваль турында сөйләшкәнче, бистә шәле дигән. Без шәл бәйләү кәсебе турында да сөйләшеп үтәйбез сезнең белән. Аның тарихы турында. Беләсезме, чынлап та безнең бистәбезгә генә хас булган, безнең бистәбезнең генә булган шәлгә багышланган фестивальне үткәрү, бу безнең инде зур хыялыбыз иде. Бүгенге көндә инде без аны тормышка ашыру өчен барлык кешеләребезне дә куябыз. Гомумән ничек барлыкка килгән соң безнең бистәбездә шәл бәйләү. Зәйтүнә исемле укытучы, мөгаллимә кыз килеп төшә. Һәм инде ул андагы тырыш кызларны күреп, шәл бәйләү кәсебенә өйрәтә башлый. Һәм менә шушыннан башлап инде безнең гомумән районыбызда шәл бәйләү кәсебе тарала. Әбиләр дә, бәбиләр дә, киленнәр дә шәл бәйләүгә бик оста. Һәм инде элегелектән килен булып төшкән кызлар 2 атна эчендә бер шәл бәйләп бетермәсәләр, инде алар уңган кыз рәтендә булмаганнар. Шуңа күрә безнең тырыш халык бүгенге көндә шәл бәйләп, шәл бәйләүне инде әлбәттә җыелышып, капка төбендә, кичләрдә җырлый-җырлый уен көлкеләр белән бергә менә шушындый шәл бәйләү өмәсенә җыелалар. Конкурс форматында да үтә бит инде фестиваль. Ниндирәк чаралар була аның кысаларында? Төп мәйдан булачак. Төп мәйданда безнең театральләшкән прологтан башланып, театральләшкән прологта инде әлбәттә безнең күгәрчендә шәл барлыкка килүнең тарихын күрсәтү булачак. Шәл бәйләүчеләр башка районнардан да көтеләме соң? Күбрәк шәл бәйләүчеләр бездә генә икән. Башкаларда әлбәттә бар, 1-2 бер районга. Шуңа күрә инде без үзебезнең бистәбездә генә булганга күрә, бистәбезнеке генә булганга күрә, үзебезнең бәйләүчеләребезне күрсәтеп, республикабызга танытып, һәм гомумән бистәбезнең исемен республика күләменә чыгару нияте белән әлбәттә шушы фестивальгә тотындык. Иң оста шәл бәйләүче ничек ачыкланачак? Безнең булачак 2 конкурс. Аның берсесе иң тиз бәйләүче дип атала. Бүгенге көндә бик күп заявкалар алдык. Үзләренең көчләрен сынап караучылар бик шактый икән дигән нияткә дә килдек. Без инде әлбәттә аларга бирәчәк без бер төрле метр размерда, озынлыкта дип әйтик инде йомгак. Жюриларга әлбәттә без моны санап күрсәтәчәк, без башында ук. Шуннан шушы оста бәйләүчеләрне утыртып куеп, аларның иң беренче кайсысы шул йомгакны тәмамлый, шунсысы гран-при дипломына ия булачак. Һәм әлбәттә инде истәлекле бүләк әзерләдек. Алар төрле технологияләр кулланачак бит. Әлбәттә, үзләренең нинди технологиялары бар, үзләре ничек бәйләргә яраталар, шул технологияларны бәйләячәкләр. Аннары бит әле ул еллар, гасырлар үткән саен төрле технологиялар барлыкка киләме? Төрле үрнәкләр, шелтәрләр, төрле барлыкка килә. Шундый конкурсыгызда була бит әле сезнең, әйме? Безнең менә шушы конкурска бәйле, иң креатив шәл дип исем куштык без аңа. Инде башка аермалы буларак булсын дидек. Менә монда инде безнең осталарыбыз шактый гына безгә шалтыратып киңәшләшәләр. Нинди икәнен әлегә сезгә сырын ачып бетермим. Бик күп төрле фантазиялар белән уйлап чыгарып, бүгенге көндә әзерлиләр. Иң креатив шәл конкурсында инде аеручада матур бизәлгән, аеручада бәлки башка техникада әзерләнгән шәл инде безнең шәл хуҗасы, безнең җиңүче булып табылачак. Лилия, аннары бит әле ул теге бу кәсеп яшәсен өчен, саклансын өчен аңа ихтыяҗ булырга тиеш, әйме? Кулдан эшләнгән әйберләргә әлбәттә кеше хәзер сусаган. Кайбер кешеләр бәйләнгән шәлләр, нинди булса киемнәр,
Қолдан ясалған кәржиннәр, бизәнү әйберләре, менә кеше чынлап та менә шундай эксклюзив дип атала бит инде ул. Менә шундай әйберләргә кеше чынлап та игътибар итә башлады бит инде. Менә ничек уйлыйсыз, шәлнең киләчәге нинди булыр? Беләсез, Мания, безнең шәлебезнең башлангычы ничек булган икән, бүгенге көндә аңа ихтыяҗ арта барагынадыр дип уйлыйм мин. Чөнки бүгенге көндә кыз бала әнисенә дә нинди бүләк алыйм икән дигәндә, әлбәттә, шәл иң беренче уйга килә. Чөнки ул җылыны саклый, чөнки ул җылыта, чөнки ул салкын кышларда менә шуңа төренеп, матур итеп, җылы итеп өйдә чәй эчәсеңме, урамга чыгасыңмы, кунакка барасыңмы. Һәм инде кулдан эшләнгән эшләнмәләрнең нәрсә белән аерыла дип әйтер идем мин, монда һәрбер кеше үзенең җан җылысын биреп бәйли. Безнең булачак мастер-класс гомумән шәл бәйләү өчен йомгакны ничек барлыкка китерәләр. Менә башыннан алып, йонны юудан башлап, шапылдату, эрләү, әзерләү, барысын да без шунда күрсәтәчәк. Без һәм инде безнең иң оста шәл бәйләүчеләрбез татар халкының моңнарын кушып, матур итеп җырлап та утырачаклар. Әлбәттә, инде безнең музей зонасы булачак. Бик күп еллар элек киелгән шәл һәм бүгенге көнгә кадәр өр-яңа шәл дип әйтик инде, заманча шәлгә кадәр безнең анда күргәзмә булачак. Музейный зона дидек инде без аны, музей зонасы. Һәм шулай ук безнең төп сәхнәдә дефиле дибез бит инде, матур-матур кызларыбыз менә шушы мамык йоныннан эшләнгән киемнәрне ничек киеп була, нәрсә белән катыштырып була, барысын да әлбәттә без халыкка күрсәтәчәкбез. Хөрмәтле тамашачылар, biz сезне барыгызны да 19 август көнендә Татарстан Республикасының иң гүзәл табигатьле Балык Бистәсе районының Сабантуй мәйданында урнашкан үзәгебезгә, үзәнебезгә чакырып калабыз. Рәхмәт сезгә, Лилия. Бик зур рәхмәт сезгә, Дания.